Тапшыруның алдагы котлау сәламен без гүзәл кыз бала Мансурова Алсу Ленар кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 8 яшьлек матур туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Гүзәл, әтисе Ленар, бабасы Мөнир, апасы Ләйсән, тормыш иптәше Саша, балалары Регина һәм Яна котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 8 ел элек яшьлегемнең олы мизгеле булып, яшәешебезгә мәгънә эстәп, татлы кояшыбыз Алсуыбыз туды. Баламны ак биләүләргә бәйләп, күкрәгемә кысып, бәхетләр теләдем. Әти-әнисенең, әби-бабасының назына төренеп, ул көн сайын түгел, минут сайын үзгәреп үсте. Инде бүгенге көндә 2нче сыйныфта бик тырышып, 4ле, 5ле билгеләренә генә укый. Аеруча рәсем ясарга, биергә, бәйләргә ярата. Иҗат сөючән балабыз бик нечкә күңелле. Әти-әнисе, әби-бабасы өчен дә ул мәрхәмәт кенә күрсәтеп яши. Әле ярый бәхетебезгә тугансың, йөрәгебез дип, аңа карап еш эчемнән кабатлыйм. Якты йолдызыбыз безнең, олы сөенешебез, тырыш чәчкәбез, гүзәл җимешебез. Бүген сине, матур, 8 яшьлек туган көнең белән котлыйбыз. Теләкләребез арасыннан иң мөһимнәрен сиңа юллыйбыз. Беренчедән балакайыбыз саулыклы, исәнлекле, тәүфыйклы, иманлы бала булып үссә идең. Йөрәгең тазалыгы, күңелең көрлеге, уңышлар, бетмәс-төкәнмәс олы шатлыклар һәм бәхетләр сиңа гел юлдаш булсыннар. Дусларыңда, янәшәңдә чыннары гына булсын. Дошманнардан, яман сүздән, яман күздән сине үзе Аллаһы Тәгалә арындырсын. Барасы юлларың киң һәм туры булсын. Бормалы тормыш сукмагыннан атлап үскәндә онытма. Һәр вакыт таяныч һәм терәк булырлык синдә әти-әниең, бабаң, апаң бар. Без сине барыбыз да бик яратабыз, алтыныбыз. 8 яшь тулды кызыбызга. Килдек котлап китергә. Яз сыналда бик күп төрле туган көнгә җитергә. Син уң кулым, сердәшем дә, сөенешем дә балам. Мәктәпләргә озатканда бәхетләр теләп калам. Сыкланып карап торабыз, көн сайын син үскәндә. Язсын Раббым шатланырга олы яшькә җиткәндә. Гомерләрең шау чәчкәле, гөлле бакча булсачы, калган барлык борчуларың онытылып калсачы. Вагоннарга төяп поезд чаба алгы юлларга, без дә сине ашыгабыз 8 яшеңдә котларга. Алсуыбыз, айнурыбыз, котлы булсын бәйрәмең, кабул ит ихлас йөрәктән алда җырның бәйләмен. Кадерле Алсу, ихлас йөрәктән бар теләкләргә дә кушылып матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Һәркемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Худайдан. Бала дип җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк, күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың синең. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым.
сорыймын ялварам, балама бул язмыш мәрхәмәтле, язмыш юлларында адаштырып, йөрәккәен итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Син минем сүнмәс өмет йолдызым. Бәхетле бул кызым йолдызым.